Сәлам, сәлам, дуслар, әйдәгез минем белән. Мин бүген тауларга менәм. Хм, таулар биек. Иң югарыга менсәм, мин кояшка якын булам. Эссе булачак. Шулай булгач, миңа күзлек алырга кирәк. Һәм баш киеме кызу капмасын. Алло, әнием, сәлам. Мин Шаян ТВда, әни. Дусларыма таулар турында сөйлим. Иң биек тауга менергә җыенам. Нәрсә? Әни! Нишләп анда салкын булсын инде? Тауның түбәсе кояшка якын бит. Ярый, ярый, аңладым, әни. Вәт кызык бу әниләр. Тауда салкын киенеп бар, ди. Хм, нишлим икән? Җылы кием алыйм икән? Ярар, җылы сөяк сындырмас ди минем әни. Киенеп барыйм әле. Аны салып кую авыр түгел бит. Киттекме, дуслар? Ай-ай-ай, салкын. Ярый әнине тыңламаганмын икән. Эх-эх-эх! Шулай да матур. Хей, мин болытларны тотам. Дуслар, тауларда гел салкын була икән. Хәтта җәй көнендә дә тау түбәсендә кар эреми. Тауларда тау кәҗәләре яши. Бөркетләр оча. Хәзер мин сезне картадан тауларны табырга өйрәтәм. Нәкылакзары коңгыр төсне күрәсезме? Бу таулар. Тәк, менә таулар. Тагын тау. Менә монысы Анд таулары. Планетабыздагы иң озын таулар. Бу тау еракта, Көньяк Америка. Онытмагыз, ә иң биек таулар, Гималай таулары. Планетабызның иң биек ноктасы шул тауда. Ул ноктаны Эверест диләр. Шулай ук Джомолунгма диләр. Эх, зур эшкәч, мин ул Эверестка менәм әле. Ә хәзер бергәләп кабатлыйбыз. Тауларда гел салкын була. Картада һәм глобуста таулар коңгырт төстә. Иң биек тау ничек атала? Гималай таулары. Онытмагыз, дуслар, сау булыгыз!